Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе зур чирклей авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Назирова Зөләйха Яхия кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны улы Усман, килене Юлия, кызы Зәйнәп, кияве Раил, оныклары Усман, Салават, Али, Айнур, сеңеле Гөлсинә гаиләсе белән кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез, апам. Сине 60 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без, бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәебез белән 2 балагызны итагатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Икебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Кызганычка каршы инде 20 ел әткәебез бу дөньяда юк. Ләкин син сынмый, сыгылмый, безгә терәк булып яшәп киләсең. Әнкәебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул гади тормышта да, хезмәт юлында да үзен тик камилләштереп яшәде. Аны бар туганнар, дуслар, күршеләр дә хөрмәт итә. Матур итеп яшисең син җирдә. Үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин дип торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач. Безнең өчен бәхет син булгач. Юбилеең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән саен күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, бар борчу, кайгылар ынтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар. Матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган саен йөрәкләрдә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Зөләйха Яхиевна, машаллаһ күз тимәсен, бик тәүфыклы бала оныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Йөрәгеңә күпме насыйган. Син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебек кадерле. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар.
hürmetinde şuşu jırımda nurlar çeşip yaşa bu dünyada kütmegende kilsin şatlıklar dilim siňe enke ýakty günler bäxtli hem tynyş gartlydylar nurlar çeşip yaşa bu dünyada kütmegende kilsin şatlıklar dilim siňe enke ýakty günler bäxtli hem tynyş gartlydylar dilim siňe enke ýakty günler bäxtli hem tynyş gartlydylar